күпме йорт хайваны җыелган. Уларны нәрсә белән сыйларга да белмим. Алар нәрсә ашыйлар соң? Мяу, сәлам, мин Песи. Мине нәрсә белән сыйлыйсың? Мяу. Әйе, дөрес. Песи балык ярата. Ау, ау. Ә мин эт дустың булам. Мин нәрсә ашыйм? Ау. Нәкъ шулай. Эт сөяк кимерергә ярата. Мин бозау. Ә мине нәрсә белән сыйлыйсыз? Әфәрин, бозау пешән ашый. Әҗәй икене яратып үлән ашый. Сәлам, мин йорт куяны. Ә мин нәрсә ашыйм? Нәкъ шулай. Йорт куяны тиешер ярата. Таныш булыйк. Мин сарык булам. Мин нәрсә ашыйм? Дөрес, сарык пешән ашый. Пешән, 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 пешән. Нигә бөтенесе дә пешән ашый? Микики, мин дә сезнең белән танышырга телим. Мин кәҗә. Дөрес, кәҗә кәбестә ярата. Ура, пешән түгел, пешән түгел. Мин ат булам. Йә, әйтегез, мин нәрсә ашыйм? Әфәрин, ат сылы ашый. Нәрсә ул сылы? Мин сыер. Ә мин нәрсә ашыйм? Ә мин беләм. Ә сез беләсезме? Әфәрин, сыер да пешән ашый. Пешән инде 12 тапкыр булды. Пешән, пешән, пешән. Рәхмәт сезгә, дуслар. Барлык хайваннарны сыйладык. Лайклар куегыз. Буларны куегыз. Тагын нәрсәдер куегыз.